Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй, кайда атларга безгә беркем дә күрһәтмәй. Безнең тормышты башкалар һич тә үзгәртмәй. Тик без белгәнде хәтердән башкалар исләтмәй. Теләгән йөреңдә күрмәвең һинең гаеп. Ышанма тормышка үткәнгә биреп хәер. Үзеңдән башкалар бирмәсләр һиңә явап. Ни өчен ятаһың бер үк һавага карап? Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга? Алдымда бөтә дөнья, югерәм уны тоторга. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга? Алдымда бөтә дөнья, югерәм уны тоторга. Беркем дә әйтмәс артыңдан һине үргә, тик һинең теләк кәрәк барын күрергә. Тормыш калыпһыз, ә һин яңгыз уенсы, югер бәйә киң текә каяны алгансы. Һинең азымды беркем дә ятып үлсәмәй, яза басканы ти беркем дә һине әрләмәй. Һин генә хөкемсе үзеңдең тормышыңда, үз каләмең менән язмышыңды. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга? Алдымда бөтә дөнья, югерәм уны тоторга. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга? Алдымда бөтә дөнья.